Барыгызга да хәерле кич. Саба дулкыннары телевидениесе бүген 13 февраль җомга көн чыгарылышын карарга чакыра. Атна информацион программасында соңгы көннәрдә булган яңалык хәбәрләр белән таныштырырбыз. Ә хәзер шуларның кайберләре турында кыскача. Район күләмендә гыйнвар аенда башланган халык җыеннарының соңгысы бу атна башында Саба шәһәр җирлегендә үткәрелде. Саба урман хуҗалыгы хезмәткәрләре бу атнада узган 2025 хезмәт елына хисап ясады. Теләче муниципаль район советының 2025 ел йомакларына багышланган 6-нчы киңәйтелгән отчет утырышы узды. Магнит кибетеннән ни өчен Акбарс терминалын алдылар? Район үзәк шифаханәсендә авыруларны кабул итү вакытларын тәртипкә китерергә иде. Тыкрыклар ни өчен кардан чистартылмый? Булар хакында Саба шәһәр җирлегендә сөйләштеләр. Район үзәк хастаханәсендә авыруларны кабул итү вакытлары тәртипкә китерелерме? Тыкрыклар ни өчен кардан чистартылмый? Магнит кибетеннән ни өчен Акбарс банкның терминалын алдылар? Саба шәһәр җирлегендә яшәүчеләр белән үткән җыенда шушындый сораулар яңгырады. Бер карасаң, әллә ни зур проблема да юк кебек. Әмма халык үзенең сүзен әйтү өчен шушы җыеннарны көтеп тора. Халык җыенында иң элек Сабадагы оешма учреждение предприятие җитәкчеләре сүз алды. Янгын куркынычсызлыгы инспекциясе, мәктәпләр, урман хуҗалыгы, балалар бакчалары, спорт оешмалары, мәдәният учреждениеләре җитәкчеләренең чыгышларын игътибар белән тыңлаганнан соң, трибунага Саба шәһәр җирлеге башлыгы Расих Хәсәнов күтәрелде. Ул үзенең чыгышында Байлар Сабасында һәм Урта Саба авылында узган елда эшләгән эшләргә хисап тотты. Үзара салым акчалары кайда тотылган, юллар салынган, балалар майданчыклары эшләнгән, чишмәләр төзекләндерелгән. Булар барысы да халыкка яхшы итеп аңлатылды. Ул үзенең чыгышында соңгы 2 елда шушы җирлектә яшәүчеләрнең нинди чирдән вафат булулары хакында да анализ ясады. Һәм тамаша залында утыручыларга үз-үзегезне саклагыз, авырмагыз дип мөрәҗәгать итте. Җыенда катнашучыларны бүген хастаханәдә табибларның авыруларны кабул итү сәгатьләренең ышап бетмәве, юлларны кардан чистарту, 2 урам арасындагы тыкрыкка асфальт салдыру, кайбер кибетләрдә касса аппаратлары булмау нык борчый. Һәр бирелгән сорау ак кагаз битенә язылып куелды. Сүз дә юк. Алар икенче җыенга кадәр хәл ителәчәк. Һәр хәлдә булар өчен җаваплы җитәкчеләр шулай дип ышандырдылар. Җыенны Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов йомгаклады. Ул халыкка игелекле тырыш хезмәтләре өчен рәхмәтен әйтте. Бердән булганда гына без барлык эшләрендә бергәләшеп хәл итәрбез диде ул. Саба урман хуҗалыгы хезмәткәрләре бу атнада узган 2025 хезмәт елына хисап ясады. Лесхоздагы аучылар авылы бәйрәм залында шушы тармакта эшләгән, уңышларга ирешкән хезмәткәрләр тәбрикләнде. Алдынгыларны хөрмәтләү тантанасында Татарстан Республикасы урман хуҗалыгы министры Рауль Кузюров, район башлыгы Рәис Миннеханов катнашты. Ә бәйрәмгә урман хуҗалыгы белән бәйле булган төрле тармакларда эшләүче алдынгы хезмәт ияләре, ветеран остазлар чакырылган иде. Бүгенге көндә урманчылык хезмәтендә 400дән артык кеше хезмәт куя. Алар барысы да үзләренең һөнәрен яратып, җаваплы карап эшли. 2025 елда алар тарафыннан 2258 гектар мәйданда һәм уңайсыз авыл хуҗалыгы җирләрендә саклаучы 1320 гектар җирдә урман утырту эшләре башкарылган. 75 мең кубометр агач әзерләнгән. Ел дәвамында ремонт эшләре дә алып барганнар. 2025 елда Сабаш урманчылыгында капиталь ремонт үткәрелде. Яңа юнәлеш производствога яраксыз калдык агачтан күмер әзерләү цехы оештырылды. Иске фирма бинасын яңартып, эшчеләргә уңайлыклар ясалган. Цехта Көненә 3 тоннага якын товар чыгарыла. Агач эшкәртү комбинаты территориясендә заман таләпләренә туры килгән машиналар юу урыны эшләнде. Яңа контроль үткәрү пункты, диспетчерлык пункты сафка басып килә. Ашхана зур капиталь ремонт башкарыла. Урман селекция үзәгенең 2 чыныктыру кырына бетон өстеге җәелде. 2 урманчылыкта яңа утын яру җайланмасы куелды. 6 объектта ягулык мишләре алыштырылды. Лесхозда 2 кибеттә керү юллары ремонтланды. Кәрзиннәр үрү өчен 1,5 гектар җирдә төрле сортлы тал үсентеләре плантациясе булдырылды. 5,5 километр озынлыкта урман саклау юлларына чүбенке җәелде. Танкин планынысы.
Культура министрлыгы программасы нигезендә лазерстануга һәм ШПУ җайланмасы алынды. Саба урман хуҗалыгы районның 26 мәктәп урманчылыклары белән тыгыз элемтәдә тора. Махсус хәрби операциядә булган якташларыбызның гаиләләренә дә ярдәм итәләр. Фронтка да кирәк-яраклар әзерлиләр. Өстәмә кошкыр, терлек үрчетү, умартачылык, су җитештерү белән дә шөгыльләнәләр. Татарстан урман хуҗалыгы министры Рауль Кузюров та Саба урманчыларының эшенә югары бәя бирде. Республика урман министрлыгының елны уңышлы тәмамлауы хакында да җиткерде. Яңалыклары белән дә уртаклашты. Завершился год, надо сказать, еще опять торжественным, традиционным, лидирующими позициями Министерства лесного хозяйства по всей Российской Федерации, которые мы опять в рейтинге заняли первое место, где ваша заслуга сабинских лесоводов, она очень большая, и мы можем этим гордиться, и нам, несмотря с каждым годом все труднее и труднее становится держать эти позиции, другие регионы подтягиваются. Заслуженный авторитет Раисы Республики и инициатива министерства и наши неуемные старания пришло к логическому завершению 7-летняя борьба по законопроекту федеральному, который увенчалась успехом. 29 декабря его подписал президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Наделила наконец-то лесхозы правом рубок в главном пользовании, без торгов. Сейчас рассматривается регламент, в течение первых-вторых кварталов утвержден будет перечень государственных учреждений правительством Российской Федерации и регламент, механизм взаимодействия. Я надеюсь, мы в конце второго квартала будем уже иметь возможность проводить заготовительную нашу деятельность, как это было раньше. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов уңышларга бердәм булу, аңлашып эшләү китерә. Сез бик бердәм коллектив дип белдерде. Көндә атлан сайын яңа мына производстволар барлыкка килә. Һәм инде яңалыкка омтылып яшибез. Инде менә киләчәк буын яшьләребез. Бу сезнең хыялларыгыз һәм сезгә өметләр. Инде киләчәгебездә күпмедер роботларда куллану киләчәк булачак. Инде элек агач җитештерү, агач кисүдә беренче бу лесорубочный машиналар турында сүз барганда, әйтәм киләчәктә бер көндә менә күз алдына китер, бу көндә моны хәтле карда кем урман әзерләр иде. Шуның өчен бер вакытны да курыкмаска кирәк, яңа технологиягә омтылырга кирәк. Да, башы авыр, нидер чыгымнар күп. Шул вакытта менә селекционный эшләмәгән булса, бүгенге көндә ул питомникларда ничек җитештергән булыр идек. Бәйрәмгә килгән алдынгы урманчылар, министр, район башлыгы, Саба урман хуҗалыгы җитәкчесе кулыннан төрле дәрәҗәдәге грамота, дипломнар белән бүләкләнделәр. Руслан Николаев урманчылыкта 2016 елдан бирле, әтисе дә, туганнары да шушы тармакта. Харвестер урман әзерләү техникасы белән идарә итә. Озак еллар фидакарь хезмәт иткәне һәм урман байлыкларын арттыруда зур өлеш керткәне өчен бәйрәмдә министрлык грамотасы белән бүләкләнде. 2016 елда эшкә кердем монда. Шуннан бирле урманда инде урман кисәбез. Башта ташыйм, хәзер кисүдә. Урман шул безнең семьяның нәрсәсе дип әйтим дәвам инде, әтидән башлап. Шуның продолжениесе. Эшемне бик яратып эшлим инде. Авыр яклар да бар, була инде җиңел яклары, техника булгач бит инде ватылмыш да тормый. Шул ремонтларга да туры килә, урманда, суыкта да төрле яклары бар инде. Әтием Олег була. Олег тоже шул урман кисүдә эшләде инде, гомер буе армиядан кайтканнан бирле. Аннан соң хәзерге вакытта бульдозерда эшли, тоже урманда юлларны чистартып тора. Хәзергесе көндә пенсияда инде. Көнгә хәзергесе көндә бер комплекс кисә, бер 200 километр булырга может инде. Төрлечә була инде урманга карап. Юанрак, теге әйбәтрәк урман булса күбрәк киселә инде. Әзрәк, теге нәзегрәк дием соң. Сирәгрәк урман булса әзрәк киселә инде. Вот шуннан тора. Елның иң яхшы урманчылык коллективлары үз һөнәрләренең осталары барланды. Шушы тармакта эшләп лаеклы ялга чыккан ветераннарны да тәбрикләделәр. Уңышка киләбез инде без шул
Yılda өрінде посадкалар нелер отыртабыз, ормандар ішлейбіз, отводлар ішлейбіз. Шуның нәтижелерін шушында көрәбіз инде. Бош орманшылығына 12.443 гектар орман жері кірайында. Біз шунда 8 лесник, бір помлесничий, һәм бір лесничий қызмет қойайында. Орманларны өстірәбіз. Біздің коллективта барлығы 30 кіші ішлей. Әрбіршісі өзінің ішін яратып башқара. Орманларын өстірәбіз, посадкалар отыртабыз, язынан. Яз күні бір отыртабыз, күз күні тағы. Ошар айнарға шығып отыртабыз енді. Ознақайдыларда отырттық, Илавуга, Мамадыш. Тағын біздің 2000 гектар шамасы жер отырттық. Біздің основной отыртатын ағаш нарат ағашы. Нарат, қойын, шашы, орманға основной шашы отыртабыз. Басуларға обайын деп атты біздің ана. Ол жерлерге основной порода біздің нарат. Урманчылар 2026 елга да үз алларына зур бурычлар куя. Урманнарны саклау, яңарту, агач утырту, товар җитештерү күләмен арттыру шуларның иң мөһимнәре. Алдыңгыларны тәбрикләү слетта Саба районы мәдәният хезмәткәрләренең дәртле җырлары, биюләре белән уен коралларында матур көйләр уйнап үрелеп барды. 11 февраль көнне район мәдәният йортында Теләче муниципаль район советының 2025 ел йомгакларына багышланган 6-нчы киңәйтелгән отчет утырышы узды. Утырыш эшендә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Татарстан Республикасы икътисад министры Мидхәт Рәфкать улы Шаһиәхмәтов, Татарстан Республикасы муниципаль берәмлекләре советы ассоциациясе рәисе Әгъзәм Самат улы Гобәйдуллин, 7нче чакырылыш Татарстан Республикасы дәүләт советы депутатлары, җитәкчеләр катнашты. Кунаклар сессияга кадәр Теләче сәнәгать паркында урнашкан Богородские розы Теләче теплицасында булдылар. Биредә хәзерге көндә ләйлә чәчәкләре үстерелә. ЛМР пласт җәмгыятендә пластиктан төрле савыт-сабалар, поддоннар ясылар. Алар да үзләренең эшчәнлеге белән таныштырды. Кунаклар район мәдәният йортында урнашкан гуманитар ярдәм үзәгендә Теләче волонтерларының эшчәнлеге белән дә танышты. Шулай ук биредә район эшмәкәрләре һәм үз мәшгульләр үзләре җитештергән продукцияны һәм эшләнмәләрне тәкъдим итте. Рәсми өлешкә килгәндә утырышның көн тәртибендә Теләче муниципаль районы башлыгы Айрат Фатхуллин районның 2025 елдагы социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләре һәм 2026 елга бурычлар турында доклад ясады. Сессияда шулай ук ЛМР пласт җаваплыгы шикләнгән җәмгыяте генераль директоры Госман Мәсгуд улы Кабиров, Агролак җаваплыгы шикләнгән җәмгыяте генераль директоры Фәрит Фарук улы Гыйләҗетдинов чыгыш ясадылар. Теләче районы киләчәк яшьләр үзәгендә Россия халыкларының бердәмлеге елына һәм Татарстан Республикасында хәрби батырлык һәм хезмәт фидакарлыгы елына старт бирелде. Чараны Теләче муниципаль районы башлыгы Айрат Гыйльван улы Фатхуллин, 8нче чакырылыш Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Марат Габделхай улы Нуриев һәм мәгариф бүлеге җитәкчесе Наталья Владимировна Карпова сәламләү сүзе белән тантаналы рәвештә ачтылар. Үзләренең чыгышларында алар Россиянең көче, аның күп милләтле гармониясендә биеклеге һәр гражданның уртак киләчәк хакына батырлыкка әзерлегендә булуын ассызыкладылар. Сәхнәдә районның барлык гомуми белем бирү учреждениелары укучылары чыгыш ясады. Татар, рус, керәшен, таджик, әрмән, үзбәк һәм Азәрбайҗан телләрендә җырлар, шигырьләр башкарылды. Һәр аккорд, һәр хәрәкәт үз мәдәнияте тарихын сөйләде. Әмма алар барысы да Россиягә мәхәббәт хорына әверелде. Яшь артистлар ана теле, милли кием һәм гореф-гадәтләр бердәм ватанның байлыгы икәнен исбатладылар. Агымдагы атна башында Шәмәрдән мәдәният йортында шәҗәрә бәйрәме үткәрелде. Татарстан Республикасы архив эше буенча дәүләт комитеты тарафыннан оештырылучы «Тарихта без эзлебез. Эхо веков истории семьи и республика» бәйгесенең район турында районыбызның 3 гаиләсе катнашты. Казан шәһәреннән килгән жюри әгъзалары иң элек Фаеда Улуяз авылыннан Әхмәтовлар гаиләсе, Килдебек авылыннан Абдрахмановлар гаиләсе, Тимершык авылыннан Биктимеровлар гаиләсе әзерләгән күргәзмәне хозур кылдылар. Ә сәхнәдә һәрбер гаилә үзенең нәселенең тарихын ачып бирде.
Әлеге чара җирлекләребездә үз тамырлары, ата-бабаларыбыз тарихы һәм гаилә традицияләре белән кызыксынып кына калмыйча, елдан-ел ныгый баруын тагын бер кат раслады. Фестивальдә үзләренең шәҗәрәләрен тирәнтен өйрәнгән, эчтәлекле презентациялар әзерләгән гаиләләр катнашты. Жюрига эзләнүләрнең тирәнлеген, эшләрнең бизәлешен, әзерләнгән милли ризыкларны һәм тамашаны бәяләп катлаулы бурычны үтәргә туры килде. Һәр гаилә иң югары мактауга лаек иде. Жюри составында 3 кеше безнең, алар культура институтынан килделәр, алар безнең гаиләләрне бүген бәяләделәр. Гаиләне инде шул анда безнең положениесе бар, шул положение буенча нормаларга кайсысы вакыты туры килә, анда вакыт сәхнәдә 7 минут бирелгән, шул 7 минутта сыешкан булсалар, күргәзмәдә вакытка сыешкан булсалар, шул сәбәпле аларны сайлап алачаклар. Аларның архив документлары бармы шәҗәрәсенең барсын да карап, шуның буенча гаиләне беренче урынга сайлап алачаклар. Гаиләләр бик әзерләнеп килгән. 3 гаиләне без бүген карадык. Бик тырышканнар. Алар инде тарихта эзләнгәннәр, архивларда актарылганнар һәм үзләренең нәселләренең шәҗәрәләрен ясаганнар. Менә бер гаиләбез безнең 4 нәселен, 4 яктан нәселнең шәҗәрәсен ясап килгәннәр. Алар бит аны ясап кына алып килү түгел, өйрәнә, барлый һәм инде иң мөһиме яшь буынга шушыны өйрәтеп тә калдыра. Менә бу әлеге фестивальнең, конкурсның төп максаты үткәннәрне барлау һәм инде әби бабайларны барлап алаларны яшь буынгаларны аңлатып калдыру. Менә шу максатка без ирештек. Беренче урынга Биктимировлар гаиләсе лаек булды. Аларга 50 меңлек сертификат тапшырылды. Икенче урын алучы Әхмәтовлар гаиләсенә 40, өченче урынга урнашучы Абдрахмановлар гаиләсенә 30 меңлек сертификат бирелде. Җиңүче гаилә зона этабында республикабызның 9 районы арасында үзләренең чыгышын тәкъдим итәчәк. Узган атнада райондашларыбыз ел хатын-кызы, ел ир-аты, хатын-кыз карашы бәйгесенең зона этабында катнаштылар. Чара Биектау районы Бөреле мәдәният сараенда үтте. Республика күләм бәйге инде 31 елын Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов теләктәшлегендә уздырыла. Хатын-кызларның тормышта ирешкән уңышлары, җәмгыятьтә тоткан урыннары, көчле затларыбыз, ир-атларның җәмгыятьтә ныклы терәге икәнлеген ачыклаучы әлеге бәйге күп төрле номинацияләрдә уздырыла. Чараны тантаналы шартларда ачтылар һәм анда Татарстан Республикасы дәүләт эшлеклесе Зилә Вәлиева катнашты. Бәйгедә республикабызның Соба, Теләче, Орча, Балташ, Балык бистәсе, Биектау, Кукмара, Питрәш, Лаеш, Әтнә районнарыннан килгән конкурсантлар көч сынашты. Соба районы данын конкурста хатын-кыз лидер номинациясында Соба yüзү бассейны җитәкчесе Гөлназ Сафина, хатын-кыз мәдәният һәм рухият номинациясында ветеран укытучы Розалия Мөхәммәдиева, хатын-кыз бизнес-леди номинациясында Лесхоз бистәсеннән Эльмира Газизова һәм ират игелекле йөрәк номинациясында волонтер Җәмил Янгучин яклады. Мин үземнең яшь чакларга кайттым. Дөрестән дә менә күңел шундый яшь булып кала икән. Ул белгән һөнәр бер кашанда онытылмый, җыры да, биюе дә искә алдык. Менә быел бит инде безнең хәрби сводай булганнарны искә алу батырлык елы һәм инде безнең фидакар хезмәт елы. Минем быел хезмәт елыма 50 ел булды. Шуңа күрә мин инде монда үземнең шушы зур тәҗрибәне укыткан, яшь вакытта эшләгән, яшьләр белән эшләгән, шушы батырлыкка индеп үзебезнең районга инде Девятаев Михаил Петровичны мәртәбә чакырган, бик күп инде язучыларны чакырган, шулар бөтенесе дә искә төште. Мин бик шатмын мондагы атмосферага, шундый матур итеп чыгышлар ясадылар һәр бер район. Мин үземнең танышларымны күрдем, якыннарымны күрдем, бергә укыганнарны күрдем. Рәхмәт сезгә, менә шундый инде безнең республика хатын-кызлар оешмасына, калфак оешмасына шундый матур кичәләр оештырган өчен бу дөрестән дә инде кичә кебек булды, бик якын булды. Ел хатын-кызы, ел ир-аты конкурсында мин катнашуыма бик горурланам. Бу конкурста бик теләп катнаштым. Шундый яхшы эмоциялар иштә, рәхәт. Бу конкурска әзерләнгәндә коллектив белән бердәм эшләү, гаилә белән күбрәк вакытны үткәреп, кабатлаулар, әзерләнүләр, изләнүләр, бик күп эшләр эшләнде. Үзебезнең шушы ничә ел дәврендә эшләгән тәҗрибәмне видеога салу, шуны чыгыш ясап, аңлатып үтү, бию, җырлау минем өчен бик дулкынландыргыч булды. Һәм мин бүгенге көндә
bu sahnada çıkış yasağım bilen bek şat. Sözlerini hem oylarını jayıp bitirip bulmayı, bek zor şatlık hissi. Bizden bek güçlü поддержкaydı. Soba rayonunun barımızın da bek rahmet barımızga da. Biz jayılıp, Xudoga rahmat, bütün maktabga, xalqqa shunday organizatsiya yasab, bunda Soba rayonini ko'tarib, ming zo'r ishlar olib boralar. Rahmat bütün administratsiyaga, ularning da bu katta ishlandi. Radioni, bunda bütün Soba xalqina rahmat. Ko'proq bizning yurtlarimizga rahmat. Бәйге тотучылар һәр кайсы сәхнәдә зур әзерлек белән чыгыш ясады. Аларга ярдәм итүче төркемнәр дә бик көчле иде. Соба районы күп санлы катнашучылары һәм җанатарлары белән аерылып торды. Барлыгы 120 кеше килгән иде. Һәр конкурсант сәхнәдә искиткеч матур чыгышлары белән жюри игътибарына һәм тамашачы мәхәббәтенә лаек булды. Чыгыш ясау нәтиҗәләре буенча райондашларыбызга конкурсның җиңүче дипломнары һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Ә инде Җәмил Янгочин һәм Илмира Газизова республика күләмендә үтәчәк финал бәйгесендә катнашачак. Бу атнада Соба урта мәктәбендә ата-аналар комитетларының тату сыйныф серләре бәйгесенең район этабының финал ярышы узды. Финалда Соба гимназиясы, Шәмәрдән лицейы, Явлаштау, Шикше, Лесхоз мәктәпләре көч сынашты. Мәктәп һәм гаилә бердәмлеге тәрбиянең төп асылы. Тату сыйныф серләре бәйгесе укучыларны, әти-әниләрне, укытучыларны берләштерүче бәйге. Соба урта мәктәбенең акытлар залы кич буе гөр килеп торды. Һәр мәктәп командасы зур әзерлек белән килгәне баштан ук күренеп тора иде. Шәмәрдән лицейда көчле команда, ихлас җанатарлары белән зур составта килгәннәр иде. Безнең бу тату сыйныф серләренә ел саен без бик теләп катнашабыз. Бу ел инде без 7нче сыйныф укучылары белән һәм аларның әти-әниләре белән bu şarага бик ныклап әзерләнде. Безнең bu şарага әзерләгән вакытта күбрәк техник юнәлеш, патриотик юнәлеш, социаль юнәлеш һәм инде һөнәри юнәлешне күбрәк басым ясадык. Шушы юнәлешләрне без алда берсе сәхнәдә күрсәтәчәкбез. Һәм быел халыклар бердәмлеге елы буларак иҗат номерында без инде керәшен халык хорын җырын алдык. Безнең монда 7нче класс укучылары Аллага шөкер һәр репетициябез чакырган вакытка килеп, эшләреннән сорап булса да килеп бик ныклап әзерләргә тырыштык. Инде безнең алла берсә алга таба да уңышларыбыз зур булыр дип ышанып калабыз. 3 этаптан торган бәйгенең беренче туры визит карточкасы. Билгеләнгән вакыт эчендә бәйгедә катнашучы сыйныфлар үзләренең уку, дуслык, бердәмлек серләре белән бүлештеләр. Бәйгене Явлаштау мәктәбе башлап җибәрде. Калган командаларның визит карточкаларын карагач та укучыларның, әти-әниләрнең, сыйныф җитәкчесенең бердәм эшчәнлеген күрергә була иде. Икенче иҗади турда илебездә игълан ителгән халыклар бердәмлеге елын чагылдырып чыгышлар ясадылар. Үз чыгышларында командалар илебезнең кеше, төрле милләтләрнең яши алуында икәнен исбатлады. Төрле халыкларның җыр биюләрен, гореф-гадәтләрен күрсәттеләр. Төрле милләт киемнәрен, гореф-гадәт, җыр биюләрен, аш суларын чагылдырган әлеге турда бер генә командада сынатмады. 3нче турда командалар проектлар якладылар. Бердәм тәрбия эшендә әти-әни, бала, сыйныф җитәкчесенең, директор киңәшчесенең ролен күрсәтү максаты куелды. Проектлар яклауга да командалар иҗады якын килгән иде. Соба гимназиясе, мәсәлән, хезмәт кешесен данлыйбыз дигән исем астында проект яклады. Проектка кертелгән геройлар, әфганчылар, спортчылар, язучылар үзләре дә сәхнәгә күтәрелделәр. Киренке фикер алышулардан соң тату сыйныф серләре бәйгесе нәтиҗәләре игълан ителде. Быелгы бәйгенең җиңүчесе дип Соба гимназиясенең 6нчы А сыйныфы командасы табылды. Аларны алга таба тагын да җаваплырак этаплар көтә һәм без аларга уңышлар телибез. Узган ел бөек җиңүнең 80 еллыгына багышлап үткәрелгән Туган илгә кайтмаганнар хәтер китабына төренеп фестиваль конкурсына йомгак хакында алдагы хәбәребездә. Бүйек җиңүнең 80 еллыгына багышлап, Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургалиевич Миннеханов тарафыннан игълан ителгән Туган илгә кайтмаганнар хәтер китабына төренеп дип исемләнгән фестиваль конкурс барды. Әлеге фестивальдә авыл җирлекләре, мәдәният йортлары, оешма учреждение предприятиелар, үзешчәннәр, авыл халкы катнашты. Фестивальнең йомгаклау өлеше бу атнада Соба район мәдәният йортында үтте. Нигезнәмә буенча сәхнәдә концерт программасы күрсәтелергә һәм сугыш ветераннарына багышланган күргәзмәләр оештырылырга тиеш иде. Ел буе барган чараларны караганнан соң иң тарихи күргәзмәләр барланып, район мәдәният йорты фойесына урнаштырылды. Бөек Ватан сугышында орден медальләргә лаек булучыларның балалары, Әфган, Чечен, Украинада бара торган хәрби хәрәкәтләр ветераннары күргәзмәлекләре оештырылды.
Алар белән район башлыгы үзе дә танышып чыкты. Әлбәттә, күргәзмә менә ул бит тарих. Менә монда һәрбер экспонат ул тарихи. Кемдер биргән, кем беләндер очрашкан. Менә монда Мересов белән очрашкан кешеләрнең дәген хәтта күргәзмәдә урын алган экспонатлары. Девятаевның менә бу шәхси әйберләре бар. Алар бөтенесе дә тарих. Менә ул тарих буыннан буынга калып, яшьләргә белү өчен, яшьләр белсен өчен эшләнелә. Бик зур тырышлык куеп, авылда эзләнү эшләре алып барылган һәм инде бүген шушылар менә килгән үзебезнең гади авыл халкына, үзебезнең район халкына ул тәкъдим ителә. Советлар Союзы герое, легендар летчик-космонавт Девятаев Михаил Петрович исеме Соба җире белән нык бәйле. Аның хатыны Фәүзия апа Шулпыч авылы кызы. Михаил Девятаев дошманның бурын төбеннән самолет алып качкан дөньяда бердән-бер летчик. Улы шуңар авыл мәдәният йорты хезмәткәрләре оештырган күргәзмәлекне тумышы белән Шулпыч авылыннан булган Мәгъдәнур абый Гатауллин тәкъдим итте. Михаил Петрович белән бер өстәл артында утырып чәй içкән кеше мин тере экспонат инде монда. Ул безнең күршеләргә кайтадыр, туганнарына. Хатыны Фәүзия апаның туганы Шаһидә апа безнең күрше булып яшәде. Бик ипле кеше, бик матур сөйләшә торган кеше иде. Әти белән бик яхшы очрашалар иде. Ул кайткач әти мунча ягып җибәрәдер, 4 сәгатьсез мунча чыкмыйдыр Михаил Петрович. Яратадыр мунчаны бик. Герой исеме алгач, хөкүмәт аңар зәңгәр төстәге Победа машинасы бирде, шуның белән йөрделәр башта. Аннан соң Волга машинасы белән алдылар. 2 малайы белән кайтадыр иде. Улы малайын Алексей безне Алик дип йөрдек. İkinci malayı Aleksandr'ı biz ana İskender diye girdik, üpkelemiler idi. O İskender kadir profesör, big zor kirurg, isen sağlar albarda. Kızların aile sonra raktudinde, tozu kızlar Kazan'da yaşay. Ne? İşmeker, kibit tuta. Men gururlanan Mikhail Devatayev bilan avuluma qaytib yurgan için. Onun bilen tanış bulganım için. Иштуганнан Флорид Мәүлитовның күкрәген бүген орден медальләр бизи. Ул хәрби хәрәкәтләр ветераны. Сабаллар Флорид белән шын мәгънәсендә горурлана. Мне за участие в боевых действиях в Чечне, Сирии, СВО, это все были награждены за участие в боевых действиях, за отличие службы, за хорошие показания военные действия. Что не подводил я никаких ребят, ни офицеров, всегда выручал, помогал. Вот за все эти заслуги это все было вручены, всякие медали. Участвовал в Восток-17, когда все российское было учение, тоже был награжден. Участвовал в антитеррористической медали, который участвовал тоже по освобождению жилой дома. Совместно со всеми нашими бойцами были награждены тоже все медалями. За Сирию участие, Жукова дали медаль. За участие в Сирийско-Арабской Народной Республике медаль есть. И последний за отвагу. Измәдән Бөек Ватан сугышы инвалиды Шәйхелислам Абый Хөсәйновның батырлыгы турында күргәзмәлек яныннан һич кенә дә китеп булмады. Сугышта 2 күзен, терсәктән 2 кулын калдырып кайткан якташыбыз турында Измә авыл җирлеге үзешчәннәре сәхнәдән үзәк изгеч инсценировка күрсәттеләр. Без буларның барсында видео язмага төшереп алдык. Һәм Сабадлыкнары телевидениесе аша тулысы белән сезнең игътибарыгызга 18 февраль көнне 17 сәгать 30 минутта күрсәтәчәкбез. 15 февраль герой шагыйрь халкыбызның үлемсез батыр улы Муса Җәлилнең туган көне. Быел шагыйрьнең тууына 120 ел. Әлеге дата уңайнан Саба үзәк китапханәсендә Мусага хат дип исемләнгән Муса Җәлил стилендә әдәби квиз үтте. Саба үзәкләштерелгән китапханәләр системасы әле күптән түгел генә милләтебез горурлыгы булган бунтар, романтик шагыйрь Кади Такташка багышланган квиз үткәреп, бик шылы кайтавазлар алган иде. Муса Җәлилгә багышланган квизда да алар шул чор атмосферасын тудырып, бәйрәмне башладылар.
Musa Jalil millətimizin gururluğu bolğan Mabiyat defterləri bilan dünyaga tanılgan şagir. Kvizni alıp bargan kitapxanachi Gülina Galimbekova şagir ijadining buyukligin, keng qulochli bo'luvini ko'rsatuvni maqsad etib qo'ydik deb bildirdi. Fevral oyi kitapxonada Musa Jalil oyligi deb e'lon etildi. Ham shusha oylik qisalarında biz boshlab jiberdik leksiya bilan. Har oyni biz boshlab jiberamiz leksiya bilan. Musa Jalilga bag'ishlangan leksiyaga mana bizning Rafiz Qurban o'zining Vatan kitobi bilan tanishtirishga kelgan edi. Shusha Vatan kitobi bilan tanishgandan so'ng biz bir otni azirlanirga berdik. Kvizga, bu bizning endi Musa Jalilga bag'ishlangan kviz. Ham shusha kvizga bir otni davomida azirlangandan so'ng mana shusha Musa Jalil stilinde biz ana shulay ataymiz albatta, lekin shul shir stili deb aytirga kerakdir. Durustini aytganda Musa Jalil bizning frontavik shogir bo'larak, mana biz bugun baribizda voyenniy kiyimlardan mana shushuni ustunlik etib qo'yib, Musa Jalilning she'rlarini o'qib, uning ijodi turmushi bilan tanishuvni maqsad etib qo'yib, bugungi kvizni uyushtirga bo'ldik. Kvizga rayon kitapxonachilari, kitap suyuvchilar, Musa Jalil ijodini yaratuvchilar kelgan edi. Kichkinadan Jalil she'rlarini o'qib, yodlab o'sgan bu hozirda uning ijodini, she'riyatini hurmat eta, yoddan siylaydi. Musa Jalilga kichkinadan uning she'rlarini yodlab o'sdim. Bir 6-7 she'rini yodlab o'sdim bilaydim. Hali bilan endi. Bek yoqin deb aytam. Mana uning Tuğan kuni bitindi 15'i. Hazır oy başından beri var onun turunda. Onda da şulay liksi buldu indi. Emine hazır bugün şulay üstelge sıravlar koyulaşak indi. Sıravlar birleşecek. Men onun ayrımını aytalmayım. Her birisi məğnəli uzakka ötetirgan. Her halde yakın. Nomine elimin kuptan tuguna onun Rafiz Qurban yazgan Vatan degan kitabını okuyup çıktım. Mena bek uşadı. Biz Musa Jalil turunda bek ko'p narsani bilmaganmiz ekan. Lekin maktab programmalarında Musa Jalil turunda bek az ma'lumot bo'lgan. Mena men buni Vatan kitabini o'qigandan so'ng bek ko'p ma'lumot oldim uning turunda. Soba o'zaklaştirilgan kitapxonalar sistemasi direktori Leysan Bilalova kvizda qatnashuvchilarni salamladi. U chiqishida aytgancha, fevral Jalil oyi kitapxonalardan shogirning kitoblarini bu oyda olib o'tirganlar, ana o'qiylar, yodlaylar. Yozuvchi Shamil Raqipovning Qizlar yulduzlar asaridan sahnalashtirilgan uzuq qo'ragandan so'ng kvizning birinchi raundi boshlanib ketdi. Komandalar o'yin borishida Musa Jalilning she'rlarini esga tushirdilar. Uning ijodi ham turmushina beyli so'rovlarga javob izladilar. Shogir bilan yoqdoshlarimiz bo'luvini da esga oldilar. Boylar sabasida yashagan o'qituvchi Tezkira Bibartsevaga Jalil pioner galstugi taqqan. To'xtar avlidan bo'lgan shafqat tutashi Hayyat yorali shogirga meditsina yordami ko'rsatgan. Kvizda qatnashuvchilar shogirning she'rlarini yoddan da siyladilar. Soba rayoni madaniyat bo'lagi yetakchisi Rustam Zahidullin kvizga natija yasab qatnashuvchilarni bo'lakladi. Герой шагыйрыбыз Musa Jalilning туына 120 ел булу уңайынан Саба дулкыннары телерадиокомпаниясының ВКонтакте төркемендә бәйге игълан иткән идек. Бәйге безгә бик күп видео язма җибәрелде. Аларны Саба һәм күрше тирә районнардан, хәтта Казан шәһәреннән дә юлладылар. Укучылар, балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр һәм өлкәнрәк төркемдәшләребез Musa Jalilning шигырьләрен сәнгатьле итеп укыдылар. Барлык катнашучыларга да чиксез рәхмәтебезне җиткерәбез. Алдагы бәйгеләребездә дә актив катнашуыгызны теләп калабыз. Ә хәзер сезгә бәйгебездә катнашкан берничә видео язманы тәкъдим итәбез. Musa Jalil Кызыл ромашка. Иртәнге таң нурыннан уянды ромашкалар. Йымайып, хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Назлады җилаларны тибрәтеп Okşuklarım, don süt düslerime, hoş isli soşuklarım. Şeşekler keyiflenip, joyguna silkindiler. Hem kine şunda gecep bir yola hal kurdiler. Yırak tügül muayip, utra ramaşka kızı. Tik şukları ok tügül, kon şıkılı kıp kızıl. Ramaşkılar barda o, ayırılmay birbirinden. Nişik bulay birbizi, ul kızıldan kingen. Ettiler, silsilik ey, nü kuzgardın, nü işledin, nüge kızıl şukların, nide
Ромашка. Tünne benim yanıma yattı batır suğuşu. Attı düşmanlarına ol bir uca suğuştu. 15 okçuğa karşı. Şiginmedi. Tiktondan yaralandı kol başım. Anam batır al kanı dandı benim şoklarga. Benim kızıl külmegim bek ışadı şulpanga. Yigit gitti. Men kaldım. Kolun soqlap şuğumda, gündağını soğunup, balkıyım dağın nurunda. Qışqır şair Musa Jelil. Qor, ayttirsin oppoq qog'oz. Tilasang shi'r, tilasang she'r yoz. Nur qalamin qo'lina tutib, shilqib bosgan shoir Quyosh. Qish ertangi jili bilan qorni uyra jingilgina. Nurga tirinib qorlar isha, bo'yishmasam shi'r mina. Ani zangar o'rmon o'qiy, bidra qorli qorlar o'qiy. Shirshiq qizi jirlab o'tira. Ko'rasin, o'lda o'qiy. Yashil barxit gulmak kiygan, etaklari yerga tegan. Bilam, Quyosh mana shu shirshi qizin siya. Yashil fufaykasini kiyib, shonli ustinda jirlab, biyib. Bitlarini nur bolqitib, menimsiga qizda chiqdi. Ul tog'larga minib bosar, yefaq qorda shigish yosar. Yashlik dardi boqiy onda. Mana shi'r bo'yishmasam, Quyosh nindi turmush bizda, baxtli biz ikkibizda. Donliqli shod ilning jirin shirlaw nasib bugun bizga. Musa Jelil Dusqa. Qo'yg'irma do'st, yashli o'la biz deb. Biz olmadik sotib g'umurni. O'zibizcha yashab, o'zibizcha. Biz shiklibiz onu tugilmi? Bilgilemi g'umur uzunlig'in, yillar soni, qortliq jituvi. Belki mina shu o'lim bizga mangu bitmas yashav ketirar. Men ant etdim jonni qizg'anmasqa. Soqlar uchun xalqim ilimni. Yüzev bo'lsa g'umuring, sen borsunda shu yo'lga bermas edingmi? Shotlandira bizni kunda ilning bir yangi o'ng'ishin eshitu. Nindi zo'r kuchda o'z-o'zingni xalqing bilan birga his etu. Men terimni saqlab eson qolsam, o'lim menim osha sikirsa, shul yashavmi bo'lar xoin deb, elbitima menim tikirsa. Yo'q, tilamin men bu esonlikni. Yurak menim munga o'shikmas. Kishimi men ilim ugi etkash, jirda menga ishar suv bitkash. Yo'q, qo'yg'irma do'stqay, bizning g'umur il g'umrining tik bir shotqisi. Biz sunsak-da, bizning quyuqlikdan orta bora onning yoqtisi. Botirlik ham ilga to'g'riliqni shu o'lim bilan bildirik. Bizning yoshlik shu hislar bilan donli edi, kuchli edi bit. Shiklansa da g'umur, yoshlik bizning issiz suna deb o'ylama. Aytsin yoshlar, mina shulay yashab, shulay o'lsang edi dunyoda. Yemli Саба яр буенда түнгі шаңғы ярышлары узды. Татарстанның төрле район һәм шәһәрләреннән килгән иң җитез шаңгычылар белән Сабалыларда узышты. Тулырак киләсе хәбәребездә.
Халыкны масса күләм физик культура һәм спортка тарту максатыннан традицион төнге чаңгы 2026 ярышлары ямлы саба яр буенда көндездән үк башланып китте. Көннең бераз буранлап торуы спорт сөючеләрне һич кенә дә куркытмады. Балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр чаңгыларын тагып зур ярышка дип килгәннәр. Аларны әти-әниләре һәм тәрбиячеләр озатып йөрде. Һәр бала чаңгыда тәүге тапкыр узышып килгәннән соң спорт өлкәсендә эшләүче абый-апалары кулыннан бүләкләр алдылар. Шул тәртиптә старт сызыгына мәктәп укучылары басты. Алар 1, 2, 3 чакрымга узышты. Яшь категориясына карап йөгерүдә призлы урыннарны алучыларга акчалата бүләкләр һәм дипломнар тапшырылды. Чаңгычылар ярышларга зур хәзерлек белән килгәннәр. Спорт киемнәре, чаңгылар Олимпия уеннарында катнашучыларныкыннан һич кенә дә ким түгел. Оештыру эшләре дә үз югарылыгында. Җыр яңгырап тора. Кайнар чәй бар, барсы да яхшы. 2012-2015 елгы малайлар һәм кызлар арасында 1 чакрымга йөгерүчеләр арасында Кукмарадан Искәндәр Нәҗметдинов һәм Түбән Камадан Самира Гайсина беренче урынны яуладылар. 2 чакрым араны узуда Сабадан Әнвәр Шакирҗанов һәм Кукмарадан Ләйсән Хабиб Рахмановаларга тиңнәр булмады. Бәйрәм чаңгы ярышы Бүгін енді башта біздің шаңғы ярышы болды. 1 километрға балалар арасында 2 километрға, 5 километрға, мен қарайында көресіз 15 километрға һәм 10 километрға шабалар. Егетлер, қызлар. Погода енді өзіңіз көресіз бураннырақ, шаңғы трассы бик ауыр. Бүгінде оңа қарамастан лыжниклар бик мотор итеп келелер, финиш итәләр. Бүтінісі пока исән сау. Енді мен ярыштың соңғы минутлары җитә. Бу трассаларны без бик ебедеп әзерләгән ик. Бүген погода шәкел булса да, лыжникларга молодцы, достойны финиш итәләр. Рифат Хисамовның сүзләренә без дә кушылабыз. Кичке сәгать 5. Татарстанның төрле төбәкләреннән килгән чаңгычылар Сабаның иң яхшы спортчылары белән 15 чакрым арага узышырга китте. Спорт ярышларын карарга, күзәтергә килүчеләр, җан атучылар һәммәсенә хәерле юл теләп озатып калды. Ә инде соңгы нәтиҗәләрне барлыганда Саба чаңгы трассасында ярышлар бик кискен барды. Хатын-кызлар арасында Сабина Хабирова, Алисә Мөбәрәкова, Зилә Сабирова, Фәридә Рәхимова, Ләйсән Муртазина, Алия Мөбәрәковалар беренче эшлектә иде. Абсолют җиңүчеләр арасында Рамиля Валиева, Елена Дегтярева, Ксения Скворцова, Нияз Таипов, Алмаз Таипов, Данияр Башаров, Фәнзил Сабировларны күреп сөендек. Алар чакрымнарны җилдәй җитез үтеп килделәр. Ярышлар тамам. Бәйгедән һәркем үзенә көч, дәрт, куәт алып китте. Ә Сабаның чаңгы трассасы буш тормый. Иртәгә һәм берсе көнгә биредә кабат ярышлар булачак. Теләче районы Иске Җири авылы боз мәйданында Иске Җири авыл кубогына хоккей ярышлары гөрләде. Төне буе яуган кар да хоккей сөючеләргә комачау итмәде. Күрше авылларда узучы бер генә хоккей ярышларын да калдырмаучы, һәрчак матур уен күрсәтүче танылган шәтке командасы да биредә иде. Спорт бәйрәменең ачылу тантанасында Теләче район башлыгы Айрат Фәтхуллин, Татарстан Республикасы Рәисе администрациясе җитәкчесенең беренче урынбасары, Татарстан Республикасы Рәисенең территориялар белән эшләү башлыгы Илнур Гарипов, башкарма комитет җитәкчесе Илнур Хамидуллин һәм башка җитәкчеләр катнашып үзләренең теләкләрен җиткерде. Командаларга матур, хәвеф-хәтерсез уеннар теләде. Хоккей уйнарга килүчеләргә һәм җанатарларга кайнар коймак һәм плов пеште. Кышкы матур көндә учакта пешкән ризыкны бергәләп ашау үзе бер күңелле булды. Көне буе барган бәйгедә беренче урынга Иске Җири, икенчегә Теләче, өченчегә Шәтке, дүртенчегә Тиләҗә авылы командалары лаек булды. Атнабыз шушындай яңалыклары белән узып бара. Киләсе көннәребезне дә матур вакыйгалар белән каршы алдык. Ил көннәребезгә тынычлык килсен. Исән сау булыгыз.